Моңарчы югалганнар да. Син аларның берсеме? Кемнең? Дошманнарның. Исемең ничек? Бен, мине үзең белән ал. Син чыннан да телисең икән, шулай булыр. Ләкин бу хакта уйла. Сиңа бик сабыр булырга кирәк. Дусларыңны якларга телисеңме, юкмы, Сәет? Мин Сәет Яра, мин Ашаник олтысыннан. Туктап тор. Сәет, Джин? авызыңны яп. Тезлән. Тагын бер сүз һәм син мәет. Мин сезгә сэндвич алып килдем. Сез дошманмы? Ә син ничек уйлыйсың? Исемегез ничек? Сәет. Мин Бен. Танышырга шатмын Бен. Тикрит гыйрак. Әйдә киттек. Син инде бала түгел. Ирод бул. Аларның берсен суй. Мин теләмим. Әтиң кушканны эшлә. Юк, Мин сиңа нәрсә әйткәнне тыңла. Әйдә, аларның берсен суй. Тавыкны суйганчы өйгә кермәсәң дә була. Аңладыңмы? Машаллах, улым. Син булдырдың. бу мин түгел. Хәер, ким дигәндә берегез ирод булачак. Яхшы эш, Сәет. Сәлам, Фил. Сәлам. Аңа тагын сэндвич алып килдем. Хәзер тавык белән. Аңа барыбер дип уйлыйм. Ул ашамый. Бушка тырышасың, малай. Миңа хорус кушты. Нигә шундый кайгырту? Бу бит дошман. Аның да бит ашыйсы килә. Ярар. Мин сэндвич алып килдем. Һәм китап. Кастанетта. Аны 2 кат укыдым. Ул яхшы. Рәхмәт. Сине Ричард җибәрдеме? Ричард. Ул сезнең баш бит. Бу камера гына. Алар күрә, ләкин ишетми. 4 ел элек мин джунглига качтым, ә Ричард мине тапты. Минем китәсем килә. Сезнең белән булырга телим дидем. Шуңа күрә мин түзәм. Син дә сабыр булсаң, сиңа ярдәм итә алачакмын.